Кадерле татарларым, билгеле, без барыбыз да 2020 елның үтеп китүен зарыгып көтәбез. Моңа сәбәпләре дә бар. Чөнки ул барыбыз өчен дә бик авыр ел булды. Елыбыз авыр булса да, бик күп нәрсәгә өйрәтте дә ул безне. Бүгенге азгын заманада тормышны кадерләргә өйрәтте беренчедән. Туганнарның, дусларның кадерен белергә өйрәтте бу тажлы коронавирус. Шуңа күрә, кадерле дуслар, киләсе елга сезне ихлас күңелдән яңа ел бәйрәмендә котлыйсым килә. Беренчедән, исәнлек, саулык, иҗади уңышлар, кайда булсагыз да, кайда яшәсәгез дә, ни эшләсәгез дә, тулы иманлы татар булып калырга язсын. Үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калырга һәм аны киләсе буыннарга тапшырырга язсын. Бәйрәм белән барыгызны да ихлас күңелдән